Көрәшкә мин малай белән килдем. Үземнең элекке хыялым булган бу күреп, мен малай белән үзем йөри башладым да инде бу көндә тренерлыкка да әйләнеп киттем. Инде 5 ел буе тренер булып шөгыльләнәм. 15 тән алып 20-гә якын бала йөри. Беренче класстан алып и каждый категория баллары бар. Даже уллар да килә. Минем Сабантуй батыры буласы килә. Көрәш белән минемчә 2-3 класслардан шөгыльләнә башлау кирәк. Тамыр класслардан бала аңлый алмый, аңлап бетерә алмый, шуңа күрә ул вакытта кыйнарак нәрсәдер аңлатыр өчен безнең районда көрәш авыррак бара. Соревнованиялар юк. А соревнованиялар булыр өчен поддержать итүчеләр юк. Көрәш бүген көрәшкә килгән малайга түземлек кирәк, чыдамлык кирәк һәм батырлык. Тренер буларак хыялым менә шуларны истәге рәтләрдә күрәсем килә. Татарстан чемпионатларында.